Сочи шәһәрендә узган «Біз бірге спорт» халыкара паралимпия ярышларында Саба районы спортчылары да катнашты. Кемнәр җиңү яулады? Алдагы язмада. Сочида үткән паралимпия уеннарында Россиянең 78 төбәгеннән һәм 10 чит илдән 1200 спортчы катнашты. 6 көндә 9 спорт төре буенча 369 комплект медаль уйнатылган. Шәмәрдәннән Риана Имамиева Саба аренага атнасына 3 тапкыр килеп, өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Призерлар исемлегенә керә алмаса да, аның җиңүгә омтылышы бик зур иде. Тренеры Фархот Исмаилов та аңа зур өметләр баглый. Мен Сочида булдым, ярышта паралимпийский летний игрларда. Мен команда белән бардым. Миңа бик шадым. Раил Галякбаров исемендә Саба районы халкына бик яхшы таныш. Максатчан рәвештә ул 10 елдан артык инде өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Сочидагы уеннарда исә парлы разрядта 3нче урынны алуга иреште. Личный разрядта 3нче урын, парный разрядта 3нче урын булды. Смешанныйда барып җитеп булмады, финальный этапка. Чыкалдык, җиңелдек. Елена Гороховатченко, Екатерина Ищенко, Сафира Фейзетдинова, Ирина Шайдулина, Владимир Богданов, Ранис Закировларның призер булулары әлбәттә сөендерә. Күп ярышларда катнашучы, актив яшәү рәвеше алып баручы якташыбыз Ләйсән Зарипова җиңүгә омтылыш өчен аерым бүләккә лаек була. Тренерлары Фархот Исмаилов спорт ул кешегә шикләнмәгән мөмкинлекләр бирә дип исәпли. 7 медалистов, 12 медалей мы завоевали. И очень отрадно то, что Безнең 7 спортчы 12 медаль яулады. Барысы да диярлек Саба районыннан. Бер егетебез балык бистәсеннән. Бөтенесе дә Татарстанның данын яклады. Безнең һәрвакыт дуслык берләштерде. Һәрвакыт шулай булсын иде. Фархот Исмаилов һәрвакыт зур максатлар куеп эшли. Сабада адаптив спорт үзәге ачу кирәклеген алга сөрә. Очрашуда Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов спортчыларны җиңүләре белән тәбрикләп, истәлекле бүләкләр тапшырды. Чулпан Әмири, Гөлназ Гатауллина, Рөстәм Хәлилов, Саба районы.